Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hürmetli тамашачылар. Хозур ТВ телеканалында хәерле сәгатьтә тапшыруы башлана. Сезнең белән мин Резидә Саляхова. Бүген студиябызда кунакта Хозур ТВ телеканалы тарафыннан оештырылган шигырьләр конкурсында беренче урынга лаек булган хөрмәтле шагыйрәбез. Таян Аллага бөтен Россия әдәби конкурсының гран-при иясе Гөлүсә Батталова. Ассаламу алейкум, Гөлүсә. Алейкум ассалам. Без сезне биредә күрүебезгә бик шатбыз. Шушы җиңүләрегез белән тәбрик итәбез һәм киләчәктә дә Алла бирсә, Ходай ярдәме белән яңа уңышларга ирешергә язсын. Рәхмәт. Сез бик төрле темаларга шигырьләр язасыз. Шулай бит сезнең укучыларыгыз күп, алар моны беләләр. Ләкин ислам диненә иман турындагы шигырьләрегез, ислам диненә карата шигырьләр соңгы арада күбәеп китте миңа калса. Шулай бит. Бу чыннан да шулаймы? Мин бераз гына килешәсем килми. Чөнки мен гомумән үземне дин турында язучы шагыйрә дип атарга җөрьәт итмәсем. Чөнки ул минем өчен бик зур сүз һәм зур җаваплылык. Мин күбесенчә кешедә иман, кешенең динле булуы, без үзебез кемнәр, без кайдан киләбез, кая барабыз, безнең рухи тормышыбыз, рухи бөтенлегебез бүген нинди хәлдә. Менә мин шул турыда үзем уйланам. Үз-үземә сораулар бирәм һәм шигырьләремдә шул сорауларга җавап эзлим. Һәм үземнең укучымны да шушы сораулар белән уйланырга итерәсем килә. Шуңа күрә дә минем шигырьләрдә күбесенчә менә шул безнең борынгы әби бабаларыбызның бүгенге көнгә хәтле менә безгә китереп җиткезгән шул рух гармониясе. Ислам диненә кадәр үк безнең бит инде әби бабаларыбызның тарихы бик борынгы, ерак дәверләрдән килә. Аңа кадәр үк инде безнең борынгы безнең менә әби бабаларыбыз дип әйтим инде, алар бит чыннан да динле, иманлы булганнар. Алар шул дәрәҗәдә җәмгыять һәм үзләренең рухи дөньяларын шул хәтле гармониядә яшәтә белгәннәр. Һәм шушы иманны бүгенге көнгә хәтле безгә саклап килә алганнар. Менә мин шушы фәлсәфәгә үземнең шигырьләремдә мөрәҗәгать итәм. Белмим, ул инде укучының хөкемендә мин аларга ни дәрәҗәдә җавап бирә аламдыр шигырьләремдә, әмма мин менә шушы уйланулар минем шигырьләрдә күбесенчә. Шулай да җавап биреп буламы сез менә Гөлүсә буларак җавап бирә аласызмы үзегез? Әйе, кайберләрендә мин чыннан да җавап бирәм. Ул бәлки минем риторик сораулар рәвешендә дә буладыр ул җавапларым минем. Һәм ул минем инде шәхси җаваплар. Алар бәлки кемнәрдер бәлки килешмәскә мөмкин ул җаваплар белән. Әмма мин менә шул шигырьләремдә шуларга җавап табып, менә шул сорауларга менә җавап белән мин үзем канәгатьлек алам дип әйтергә була инде. Шулай җәмгыять проблемаларын да күтәрәсез сез. Үзегез дә әйтеп киттегез. Ул да булса тумый калган җаннар, әниле ятимнәр шигырендә ярылып ята бу тема. Мин образларны тормыштан алам дисез. Үзләрен таныган кешеләр булдымы шигырьләрегездә? Әйе, шигырь инде ул чыннан да мин аны әлбәттә ниндидер илаһи халәт дип атыйм. Әмма темалар безнең шушы тормышта, безнең күз алдында яткан темаларны алып, менә алар синең җаныңны, күңелеңнең кылларын тетрәндерәләр дә һәм шигырь туа. Кызык кына шундый очраклар булганы бар. Бер юлы мин синең шәүләңгә әйләнмәм дигән шигырьне язып интернет битенә элгәннән соң миңа хат килеп төште. Күкмара ягындагы бер ханым язган: "Сезгә минем язмышымны кем сөйләде?" дигән. Мин инде ул хатынны гомумән дә белмим. Ничек инде мин сезне белмим, миңа сезнең турында берәү дә сөйләмәде. Сез ялгыш мине кемдер белән бутыйсыз ахыры дип яздым инде. Ул әйткән: "Менә сезнең шушы шигырегездә минем язмышым язылган" дип язган инде. Һәм сез аны ничек белдегез минем язмышымны дигән. Аннан соң тагын бер шундый очрак булды. Бер хатын-кыз язды инде ансында: "Минем тормышымда бик зур авырлыклар булды, бер атлы дигән. Мин бик якын кешеләремне югалттым" дигән. Һәм менә мин сезнең шигырьләрегез белән яңадан яшәргә өйрәндем һәм дөньяга яңадан елмаеп карый башладым дигән. Менә шушы әйберләр һәрхәлдә мин алар турында белеп язмасам да ул кешеләр турында. Димәк, мин язган шигырьләр кемнәрнеңдер җанында үз кайтавазын тапкан. Һәм алар кемгәдер яшәргә ярдәм иткән икән. Бу
шыннан да бик зур жауаплылық. Мен мұнан біраз қорқып та кеттім шушы хатларын алғаннан соң. Демәк, сенің қаламыңнан түшкен һәрбір сүз ол ниндидер көчкә ия. Ул кемнедер яшәтергә мөмкин, ә кемдәдер киресенчә дә булырга мөмкин. Шуңа күрә ул шигырь язу ниндидер сүзләр тезмәсе генә түгел икән, ә кемнәрнеңдер җанына тәэсир итә алырлык менә шундый зур көчкә ия. Ия. Субханалла. Андый кайта авызы булу үзегез әйтмешле куркыныч та, ләкин шатлыклы да. Әйе, сөенечле дә. Сөенечле дә. Бик әйбәт. Менә мин сезнең югалган буын шигыренең берничә юлын укып китәсем килә. Үзегез әйтмешле, әхлак темасы, дин, иман темасы бик еш күренә шигырьләрегездә. Фитри иман белән җиргә килеп, бисмилланы белеп үссәк тә, һәйкәлләргә табындырды заман. Теш үтмәде соңрак терсәккә. Ә безнең язмыш шигырендә мондай юллар бар. Имансызлар арткан сайын бездә иман яңарган. Бу чыннан да имансызлар арта барамы безнең тормышыбызда? Һәм бу Аллаһ Тәгалә тарафыннан кешелек дөньясына биргән сынаумы? Ничек кабул итергә моны? Ничек уйлыйсыз сез? Сез нинди фикердә? Килешәм. Мин моны чыннан да сынау дип кабул итәм. Менә безнең җәмгыятебез кичергән җаһиллек чорында менә ул безне иманыбызның ныклыгына сынау булган. Әмма ни гаҗәп, мин татар халкы турында әйтәсем килә, милләтебез турында әйтәсем килә. Күпме генә ул сынаулар, күпме генә фаҗигале еллар, фаҗигале дәврләр кичкән халык ул. Әмма аның иманы какшамас. Аның эчке егәре бик көчле халыкның. Һәм менә мин чыннан да имансызлар арткан сайын бездә иман яңарган. Безгә ниндидер сынаулар килгән сайын без яңадан көлдән гөлгә әйләнгәнбез. Көлдән күтәрелгән халыкбыз. Һәм бүгенге көндә чыннан да минем шигырьләрдә дә яңгыр юл ниндидер пессимистик ноталар булып ала. Әйе, әлбәттә ширин яшергән үлгән дип әйтә безнең халык. Чыннан да аны әйтергә кирәк, аны күтәрергә кирәк. Әмма безнең халыкның менә шу эчке егәре безне яңадан күтәрәчәк әле. Миңа иманым камил. Чыннан да бу ниндидер безнең каршыга сынаулар куела һәм без аны үзебезне горур тотып, без аны лаеклы рәвештә үтәргә тиеш. Мин моңа бик ышанам. Менә милләтебез авыру кичерә, ширли дип әйттегез. Бүгенге көндә безнең милләтне нинди ширли дип әйтеп була? Иң зур ширебез безнең ул гамсезлек һәм битарафлык. Чөнки әгәр дә безнең бүгенге көндә халкыбызга килгән сынаулар, менә шушы безнең күгебездә куйырган, кайвакытта куйырып алган болытлар, без аларга күтәрелеп карап, шушы вазгыятны дөрес бәяләп һәм шушы вакытта ихласлык һәм ниндидер күңелебез белән ниндидер ихтияр көче күрсәтсәк, менә гамсезлектән һәм битарафлыктан арынып, ниндидер көн күреш проблемаларыннан бераз күтәрелеп, югарырак, глобаль масштабта без үзебезнең халкыбызга, милләтебезгә карый алсак, менә шушы уйлар, хисләр белән йөрәгебезгә әз генә шунда йөрәгебездә урын таба алсак, менә безнең чыннан да киләсе көнебез тагын да яктырак булыр дип алсак дибез, күрә алсак. Менә монда шартлар бик күп. Демәк, безгә ниндидер ярдәм кирәк. Нәрсә ярдәм итә аласың безгә бу очракта? Безгә бары тик үзебез генә ярдәм итә алабыз. Мин шулай дип уйлыйм. Читтән берәү дә безгә бу татарларның соңгы көннәрдә хәлләре мөшкилләнеп китте әле. Ярдәм итәргә әле дип берәү дә кул сузмас. Әйе. Безнең шушы ничек дип әйтим инде, авыр сынаулар безнең халкыбызга кабатланып әйтәм, бүген генә килмәгән. Без аларны һәрвакытны иман ныклыгы белән үтә алганбыз. Монсында җиңеп чыга алырбыз иншалла. Чыга алачакбыз. Әйе, һәм киләчәктә чыннан да мин үзебезнең халкыбызның, милләтебезнең язмышын бик якты күрәм. Амин, шулай булсын иде Гөлүсә. Хөрмәтле тамашачылар, без сәхифәбезгә күчәбез. Тимергали хәзрәт бүген безгә кыямәт көненең галәмәтләре турында сөйләр. Игътибар белән тыңлыйк әле. Беренчедән, әгәр дә сез игътибар итеп караган булсагыз, безнең мәдрәсәләребездә укыталар Имам Нәвавиның 40 хадисен.
Bu İmam Navavi büyük galim. Hem eğer de mana birinci hadisinde o kirib ketsak, bu menda sahih hadisler, dürüst hadisler yig'ilgan. Agar da birinchi hadislarga o'qib qarab ketsak, iymon, islom, ihson, ya'ni Jibril alayhissalom kelib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan so'raydi, narsa ul iymon, narsa ul islom, narsa ul ihson, ham oxirida so'ray qiyomat turida da. Bik qiziq shunday so'rov beriladi. Qiyomat yaqinayuvining g'alamatlari turida so'raydi. Mana shu hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nechik javob bergan? Axbirni ani sa'a deb ayta Jibril alayhissalom, "Silali menga soat turunda." Soat narsa u? Soat ul qiyomatning yaqinlashuvi turunda. Silali qachon bo'ladi deb. Hozir endi Alloh subhanahu va taolaning ilshisi ul turida so'raluvchi kishi so'rovchidan da ko'proq bilmaydi deb aytadi. Jibril alayhissalom o'zida bek yaxshi bilgan bu so'rovga javobni. Ya'ni bu so'rovga javobni Allohgina biladi. Shunda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan nasa deb so'raydi Jibril alayhissalom, "Axbirni an amaratiha", ya'ni silsilani g'alamatlari turida deydi alayhissalom. Shunda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdi, "Qul xotin o'zina hujjat o'tirashaq" dedi. Birinchi g'alamat. U kishi g'alamatlar, zo'r g'alamatlar tugiladi. Narsani anga tabu deb so'rovchilar bor albatta. Birinchisi, bugungi kunda qarasak, bolalar ota-onasidan xo'ja. Malay nasa ayta, qizim nasa so'rar mikan, butun nindigina problemalar bo'lmasa-da, boshda bolalari bilan kengashadilar. Alik atiyani nasa ayta shuni ishlar edi. Mana ona kishi o'zina xo'ja to'dirar degan so'z, ya'ni bolaga to'lisincha ota-ona itoat etishak. Bola ishini yashayashak, bola deb sulu yashab, endi bola orqasida bir adımda atlay olmayashak. Shu shunday vaqt yetar deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bugungi kunda biz albatta ko'ramiz. Ondan so'ng mana shu zina taraluvlar, ham endi ko'pgina isirtkish taraluvlar, sug'ishlar, ko'payuvlar, ham butunisida mana bu kichkina g'alamatlar. Ham tag'in bir g'alamat payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ayta, qiyomat yaqinlari oldindan yalan oyoq yorli kishilar buyuk uy tuzida yarışalar dedi. Ya'ni buyuk binolar bugungi kunda qarag'iz endi. Hadigina g'arab turg'unda yashovchi badaviy g'arablarning nindi zo'r uylar tuzilar. G'arab amirliklarini qarag'iz, Saudiya Arabiston qarag'iz, boshqa g'arab uylarini qarag'iz. Alar yorli bo'lganlar, alarda bir narsa yo'q edi, ammo bugungi kunda alar uzisha zo'r yurtlar tuzilar. Eng zo'r libos kirib qo'ya deb so'rasangiz, g'arab amiratida endi o'sha bitinda. Mana bu qiyomat kunining kichkina g'alamatlari alar kun sayin Alloh taolo bizga ko'rsatib tura, qo'y birlarini siz o'zingizda ko'rib turasiz. Ham endi xotin qizlarning da yorib shara yuruvlari turunda da shunday hadislar bor. Qizg'anishga qarshi bugungi kunda bu qo'rqinish afat. Ilk mana Sovet Soyuzlari vaqtida da hatto din bo'lmasa da baribir xotin qiz nishikdir namusroq kiyinadi edi, yaxshiroq kiyinadi. Azrakkina bo'lsa dris kiymasa, abilari biz so'galar edi. Hozir g'afuy tegiz qarorliq tugul. Bu shundan da qiyomatning g'alamati, oxir zamon g'alamati. Ham endi bor zo'r g'alamatlar, alar endi 10 g'alamat. Alar birisi kelsa dedi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, bir sortdan birisi boshqalarida kelishak dedi. Ya'ni birinchisi endi Mahdi keldi ekan, uning ortidan boshqalari borashaq. Anladingiz endi. To есть, ya'ni mana bugun Mahdi chiqdi, 100 yildan so'ng Dajjal chiqadi degan so'z tugul. Mahdi chiqdi ekan, ortidan Dajjallar chiqashaq, G'aysaning keluvi ham boshqalar. Alar mana uning Mahdi ul qaysi vaqtda chiqashaq, qachon fitna bek ko'p bo'lashaq, so'g'ishlar ko'p bo'lashaq, xalq adashib, satashib bitgan vaqt bo'lashaq. Mana dunyo ostan ustiga ketib, mana butunlay yo'g'olib qolgan vaqtlar bo'ladi. So'g'ishlar bek ko'p bo'ladi. Ham endi mana shu shunday vaqtda xalqni diris yo'lga ko'ndirir uchun Alloh taolo Mahdini jibaraydi. Anar tag'in bir fitnachi chiqadi, Dajjal ismli. U fitna ko'p tarashaq. Ana o'tirir uchun G'aysa alayhissalom Alloh taolo jibara.
Гайса алейхиссаламны җибәрә. Гайса алейхиссалам аны үтерәчәк. Шуннан соң китә Яҗуҗ Маҗуҗ халкы килә. Гог и Магог диләр инде русларда. Алар менә үзләренең юлларында нәрсә очрый, аларга бөтен нәрсәне ашап баралар. Бер нәрсәне дә исән калдырмыйлар. Менә алардан котылу юлын эзләп, Гайса алейхиссалам халыкны җыеп Тур тауына менә шунда дуа кылып, Аллаһ Тәгалә нәрсәдер давыл җибәрәме, яңгыр җибәрәме, аларны давыл яңгыр белән аларны юк итәчәк инде. Һәм инде Кәгъбатулланың җимерелүе шуннан соң. Бер эфиоп килеп, Кәгъбатулланы җимерәчәк, шундый вакыт җитә. Бер мөселман да шуңа каршы килүче булмаячак. Кызганыч. Һәр бер галәмәт турында бер узун итеп сөйләргә була әлбәттә. Ләкин Кәгъбатулла мәсьәләсендә бүгенге көнгә кадәр миллиардлаган халык елга ничә тапкыр барып кайталар анда. Хаҗ кылалар һәм башкалар. Аны биеклиләр, чөнки Аллаһ аны биекләде. Һәм әйтергә кирәк, бер кешедә, бер мөселманның башына да андый нәрсә килми, Кәгъбатуллага зарар китерергә дип. Әмма кыямәт көне алдыннан Эфиопиядан килгән бер кеше аны җимерәчәк. Һәм бер мөселман да аңа каршы килә алмаячак. Менә шусы куркыныч. Аннан соң Духан монда килә, име? Духан ул үзенә күрә бер әйтергә кирәк, төтен, бөтен дөньяны төтен белән басачак. Шундый галәмәт, һәм инде шуннан соң инде кояш мәгъриптән чыгачак. Мәгъриб нәрсә ул? Каян гадәттә безнең кояш күп батыш, көн чыгыш дип әйтәбез инде. Көн чыгыштан кояш чыга, көн батыштан кояш бата инде. Менә көн батыштан киресенчә кояш чыга. Ул әле 3 көн чыкмаячак. Менә бу галәмәт булыр алдыннан 3 көн чыкмый ул башта. 3 көн кеше караңгылыкта яши. Кояш булмый бер каяда. Шуннан соң ул кире яктан чыга. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, кешенең тәүбәсе җаны бугазына кадәр килеп җиткәнче кабул кылына диде. Һәм кояш мәгъриптән чыкканчы диде. Нәрсә ул мәгъриб? Үзегез беләсез. Көн батыш ягыннан кояш кире чыга. Кешеләр шунда аңладылар, дөнья беткән. Әмма тәүбә кылырга инде соң булачак. Бер тәүлек мәндә тагын берничә вакыт үтер микән? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фануфиха фис-сур, фасаиqa man fis-samawati wa man fil-ard." Һәм шунда әйтергә кирәк, сурга Исрафил алейхиссалам өрер диде. Һәм җирдә һәм күктә булган бөтенесе дә халак булачак диде. Мен шуннан соң башлана кыямәт көне. Әмма ләкин кояш мәгъриптән чыкканнан соң галимнәр әйтәләр, дәббә дигән хайван чыгачак дип. Ул хайван кеше башы белән, әмма ләкин аның узынлыгы 60 терсәк була. Җынлы булачак инде ул әлбәттә. Һәм ул сөйләшәчәк кеше теле белән. Әлбәттә ул үзенә күрә бер кыямәтнең галәмәте булачак. Утның чыгуы һәм соңгыда инде Коръәни Кәримнең югалуы. Көннәрдә бер көнне кеше уяна, Коръән укыйм дип, анда бер нәрсә юк. Күршесенә бара Коръән алып карый, анда да бер нәрсә юк. Уйлап карагыз, бу бит гаҗәпнең гаҗәбе. Көн сайын укыла торган Коръән китабыбызны Аллаһ Тәгалә алып та куя. Җибраил алейһиссалам алып китә аны. 3 көн дәвамында кеше әле Коръәнне яттан белә торган була. Менә яттан күп аятлар ятлады, сүрәләр, ул аны әле белә торган була. Әмма 3 көннән соң бисмиллах, алхамдулиллах дигән сүзләрне искә төшерә алмаячак. Бу бик авыр һәм дәһшәтле көн булачак. Моңа әзерләнергә кирәк һәрберебезгә дә. Инде һәрбер кешенең кыямәте аның үлеменнән башлана диләр галимнәр. Кеше үлде икән, аның өчен кыямәт башланды. Кеше үлде икән, ул җавап бирәчәк инде Аллаһ каршында. Көтәргә кирәкми менә бу галәмәтләрне. Әле ерак дип. Юк, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иннахум яраунаху баида ва нараху кариба." Алар аны ерак дип күрәләр ди. Без аны бик якын итеп күрәбез ди. Ләкин безнең үлем белән безнең өчен инде кыямәт башланды. Менә шулай. Хөрмәтле тамашачылар, Хызур ТВ телеканалында хәерле сәгатьтә тапшыруы бара. Бүген бездә кунакта шагыйрә Гөлүсә Батталова. Гөлүсә, сез авылдан башка бүтән бер җирдә дә яши алмыйм дисез. Ә менә шул яшәгән урыныгызда сезне иҗат итәргә нәрсә илһамландыра?
бик матур җыр сүзләре бар бит әле. Үз ягымда якын миңа бәрәңге бакчасы да дигән кебек. Шуңа күрә инде шаярып әйткәндә, авылның бөтен шу бәрәңге бакчасы да, ындыр башы да, ишек алды да бөтенсе шагыйрьне илһамландырырга тиеш инде ул. Ә инде җиттирәк әйткәндә, мин Казан арты Әтнә төбәгеннән. Ул бит инде безнең элек-электән әдәбиятыбызның, сәнгатебезнең алтын бишеге булган яклар. Һәм менә безнең авылдан, мин торган авылдан ерак кына түгел, безнең Кала тавы дигән бер урын бар. Ул Кала тавы әле менә шушы биек тауда салынган иске Казан урынына кадәр үк безнең борынгы Болгар бабаларыбыз шушында килеп төньяк чикләрне саклар өчен кальга төзегәннәр. Халык телендә ул менә Кала дип, хәзер инде ул урында төзелеш урыннары юк, андагы кальга урыннары, әмма ул Кала тавы дип халык исемендә белән, халыкта шушы исем белән йөртелә. Менә шундый энергетикалы шундый урыннар бездә, менә шуннан да борынгылык саркып торган шундый урыннар. Аннарсын безнең тарихчылар безнең якларда тикшерүләр алып барганнан соң, сезнең яктагы халык күбесенчә Иван гаскәре Казанны басып алганнан соң, шул яктан күченгән татарлар хисабына урнашкан як дип әйтәләр тарихчылар. Әмма минем күңелемдә элек-электән аларга ниндидер бер каршылык бар. Ничек инде без 15-16 гасырдан күченек. Безнең бит тамырларыбыз тирән. Һәм менә соңгы берничә елда мин үзем өчен, бәлки моңа хәтле ачылган, ачыш булгандыр. Мин аны үзем өчен ачтым. Безнең Әтнә төбәгендә Ашыт елгасы ага. Ул инде элек бик зур саллар агызырлык елга булган, инде хәзер бәләкәйләнгән. Шушы Ашыт сүзе безнең борынгы төрки бабаларыбызның нәсел тамыры булып саналган Ашин, бүре руы исеменнән алынган. Менә шул төрки бабаларыбызның нәсел тамыры булып саналучы Ашин исеме безнең Ашыт елгасына килеп ирешкән. Шундый борынгы исем йөрткән елга янында 4-5 гасыр элек кенә күченеп утырган халык яшәмәс бит инде. Шуннан да безнең җирләребез бик борынгы. Һәм менә шул җирдә син үстә шуның чишмә суларын эчеп, һавасын сулап яшәдә, ничек инде шигырь язмыйсың, ничек илһамланмыйсың, ничек шул энергетиканы үзеңгә туплап аны башкаларга да җиткезмисең ди. Менә мин шуннан да инде шул үземнең авылга, Әтнә ягына үземнең шул кадәр бәйле булуымны, анда шушы җирләрдән башка бер көндә үземне яши алмавымны мин бар тик шуның белән генә аңладым. Димәк, сез әле төбәк тарихында өйрәнәсез бүгенге көндә. Өйрәнәм дип әйтү бик зур сүз Резидә. Әмма мин кызыксынам. Мин үземнең тамырларым белән кызыксынам. Ул инде һәр үз акылында булган, үзенең киләчәге һәм үткәненә битараф булмаган һәр кеше кызыксынырга тиеш дип уйлыйм. Шәҗәрә агачы бүгенге көндә инде төзелгәнме, әллә төзәргә исәп бармы алда берсе? Исәп бар. Менә минем ирем Алмаз үзенең әти-әниләре шәҗәрәсенә төзи, инде 8нче буыннарга төшеп җитте. Менә үз көче белән ниндидер галимнәргә мөрәҗәгать итмичә генә. Һәм мин аңа инде шаяру катыш әйтәм инде, әйдә син үз ягыңның шәҗәрәсен төзеп бетер дә, безнекенә күчәбез. Безнекен төзербез дип. Ул шуннан да бик катлаулы эш икән, әмма бик кызыклы икән. Үзеңнең бик ярак туганнарыңны эзләп табасың, менә төрле кемнәр булганын, ничек булганын, менә ул үзе бик зур бер тарихны ача икән. Менә шушы шәҗәрә белән кызыксын. Алмаз абый архивларда утырып, үзе актарынып, шуларны эзләп табган. Архивларда утырып дип әйтү зуррак булыр инде. Ул менә шушы борынгы архив кагазлары белән эшитә инде. Менә шул перепис кагазлары дип әйтергә мәйданы, менә шул исәп алу кагазларын җавыштырып, аннан исән булган менә безнең борынгы дигәндә өлкән буын туганнарыбыздан сорашып, менә шулай итеп төзи. Һәм ул әле тагын нәрсәсе кызык, ул әле төзигән саен ул зурая икән. Зурайган саен син башка тармакларга кирип китәсең. Аның әнисе ягында әбисе бар, бабайсы бар. Әтисе ягыннан әбисе бар, бабайсы бар. Ул бит бик теге
катлаулы әйбер һәм бик кызыклы. 8нче буынга кадәр барып җитә алгач, бу бит инде бик зур эш башкарылган. Бик зур эш. Ярар, шушы авыр җаваплы эшендә уңышлар алмаз абыйга һәм сезнекен дә түзеп чыгарга насыйп итсен Алла саклый. Амин. Менә сез нинди фикердә торасыз, Гөлсә? Кеше белемле булып туарга тиешме? Әллә инде белемле булуга ирешеп буламы? Әллә инде бу сәләтме Аллаһ Тәгаләдән бирелгән? Минем бу хакта үз фикерем бар. Менә Аллаһ Тәгалә һәр балага, һәр җаниясенә туган вакытта бер кичкенә генә сәләт дип атыйбыз инде, кичкенә генә ырлык салып калдыра күңеленә. Шул ырлык шушы буразна да кибеп югаламы? Яки ул үсеп шытып чыгып, яфрак ярып, чәчәк атып, җимеш бирәме? Менә ансы инде кешенең үзеннән, аның әти-әнисеннән, ул үскән мөхиттән торадыр дип уйлыйм. Чөнки менә мәсәлән, шигырь язу сәләте бирелә икән, ул синең күңелең теге рифмаларга, синең ничектер ятып тора инде, ритм бар синең күңелеңдә. Әмма шигырьләрдә син кешегә ниндидер фикер белдерер өчен, ул фикернең синдә булуы кирәк бит әле, ул белемнән килә инде. Мин шуңа күрә үзем бик рәхмәтле менә әти-әниемә, алар миңа укуга һәм китапка мәхәббәт тәрбияләгәннәр. Мин һәр вакытны әйтәм, менә кайда гына нәрсә генә әйтсәм дә, мин Күңгәр урта мәктәбе укытучыларыма рәхмәт әйтәм. Чөнки әлегә кадәр алар биргән белемне минем нигеземне тәшкил итә. Миннән кай вакытта сорыйлар: "Сез тарих факультетын бетердегезме? Сез география факультетын бетердегезме?" Юк, мин инглиз теле факультеты бетергән кеше. Филолог мин. Ә ул шушы тарихтан, географиядан, физикадан минем бүгенге көндә булган белемнәрем, алар барысы да мәктәптә. Һәм алар менә шу укытучыларымның, минем мөгаллимнәремнең хезмәт җимеше. Менә шуңа күрә инде кешенең мәктәптән соң, югары уку йортыннан соң кеше һәр вакытны камиллеккә омтылырга тиеш, үз-үзен үстерергә тиеш. Ул булсын рухи яктан, ул булсын дини белем, булсын ул дөньяви белем, ниндидер синең һөнәрләрең булырга тиеш. Синең бер һөнәреңдә ниндидер проблема килеп чыккан икән, синең икенче һөнәрең булырга тиеш. Менә мин шундай фикердә торам. Ә бүгенге көндә үз балаларыгызга китапка мәхәббәт уятырга тырышасызмы? Менә сезгә бит, сезнең күңелегездә мәхәббәт уятканнар әти-әниләрегез. Гомумән нинди тәрбия принципларына таянасыз? Ул балаларыма китапка мәхәббәт уятырга бик тырышам инде. Безнең өйдә китаплар бик күп инде, балаларга да, улларга да. Менә гаиләдә нинди принципларга нигезләнәм дигәндә, башта әле тамашачыларга әйтеп китик, сезне күп балалы ана икәнне. 3 бала анасы сез, субханалла. Аларга ничә яшьләр инде хәзер бүген? Кызыма 11 дидәрәгә, уртанчы улыбыз Аязга 5, Айратка яшьтә 7 ай. Субханалла. Һәм балаларны тәрбияләү принциплары дигәндә ниндидер теоретик принципларга нигезләнәм дип әйтә алмыйм. Ул безнең Күңел кушканча традицион гаилә тәрбиясе. Менә мин үзем үстем күп балалы гаиләдә, әбиле, бабайлы, зур гаиләдә үстем. Һәм иремнең дә менә мин килен булып килгән гаилә нәкъ шулай ук. Ул борынгы безнең элек-электән килгән халкыбызның иң матур традицияләренә нигезләнеп, менә шул тәрбияне шулай корылган гаилә. Һәм менә балаларны үстергәндә дә мин уйлыйм, инде иң зур тәрбия ул синең шәхси үрнәгең. Әгәр дә әти кеше иманлы икән, ул гаиләсендә әдәпле, әхлаклы икән, ул җәмгыятьтә кешеләр арасында хөрмәт казанган кеше икән, бала шуны күреп үсә бит инде. Шулай бит. Әни кеше гаилә учагын саклый ала икән, ирнең урынын дөрес билгели икән, ата хакын, өлкәннәр хакын, Аллаһ Тәгалә хакын иң беренче, менә шуны хаклап яши белә икән әти, яни ул балалар губка кебек, алар лакмус кагаз, алар бөтен сеңдереп баралар. Менә шуның белән безнең гаилә тәрбиясе менә шуңа корылган. Субханалла. Бик дөрес принциплар миңа калса, Аллаһка шөкер ярар. Иң мөһиме, чыннан да балалар шуларны сеңдереп, сезнең үрнәккә ияреп, үзләре дә сезнең кебек иманлы бәндәләр булып үссеннәр иде. Амин. Сез үзегезне бик хыялый кеше дисез. Мугъҗизага тап булганыгыз бармы? Мин хыялый булмасам, шигырьләр язып булмыйм. Иҗат кешесе бик хыялый була бит инде. Мугъҗизага тап булдым дип, минем инде үземнең уйларымның бик тиз чынга ашу гадәте бар. Мин уйлап кына куям, булсын гади генә, мәсәлән, тартмалы конфет
Мисал өчен. Мин уйлап кына куям. Минем шул фәлән исемдәге конфет аш исемкә уйлап куям. Ул кичкә ниндидер мөгъҗиза белән минем алдымда пәйда була. Я кемдер аны миңа бүләк итә. Я кемдер күчтә. Һәм нәкъ шул фирманың шул исемдәге конфет булып. Менә бу әле бик фак әйбер генә. Бу бик зур әйберләрдә дә шагылар менә минем уйнахларым чынга шул. Ә менә инде мөгъҗизалар дигәндә күптән түгел генә мин Җәнәбе Хак китабында Хикмәт бар дигән гомуми исем белән 4 новелла язган. Шулай ук бер бәйгедә җиңү яулады. Менә анда шуннан да безнең тормыштагы Коръән белән бәйле мөгъҗизалар турында яздым. Һәм шуны менә берсен генә әйтәсем килә. Безнең бик таныш әби ул Нәгыймә әби. Инде ул вафат урыны җмәхтә булсын. Күзе сукрайып 40 ел сукыр булып утырган да бу әби. Һәм менә шул инде яши 100гә якынлашканда көннәрдән бер көнне аның күзе ачылды. Субханалла. Шушы инде үзләре дә 60-70 яшькә җиткән кызларыннан мин сорадым. Нәгыймә әби күзләрен ачар өчен нәрсә эшләде? Дару салдымы ул? Нәрсә эшләде ул? Берәр үлән эчтеме ул? Ул ди һәр көнне учларына, бармакларына аятел курси дугасын укып күзләрен сыпырайды. Һәм менә шул күзләр шушы аятел курсинең шул көче белән менә ачылдылар. 40 елдан соң күзләр ачылды. Менә бу мөгъҗиза дими нәрсә дисең. Субханалла. Аллаһ Тәгаләнең көче кудрәте. Әйе, кудрәте. Субханалла. Бу чыннан да мөгъҗиза, мин төссез калдым. Бу булган әйбер, моны журналистлар вакытында бик яктырттылар, сөйләделәр. Менә шундый вакыйгалар бар. Менә ул әбинең хис кичерешләре нинди булырга кирәк? 40 ел күрмәде. 40 елдан соң соң картайгансың икән инде дигән кызына карагач. Шулаймы? Әйе, күзләр ачылды. 40 ел узгач. 20 яшьлек булса да, кызы инде ул 60 яшьтә була бит күзләр ачылганда. Хикмәт менә. Субханалла. Шулай ук менә бала тууны да мөгъҗиза диләр бит. Шулай бит. Сез инде бу мөгъҗизаны 3 тапкыр татып караган бәхетле хатын. Бу чыннан да шулаймы? Әйтегез әле үзегезнең фикерегезне. Әйе, чыннан да шулай. Мин моңа килешәм. Аннан соң безнең шундый сүзләр бар бит динебездә. Һәр бер бала дөньяга үз ризыгы белән китә дигән сүз. Менә ул да бик дөрес сүзләр. Без аны гаиләбез белән бик яхшы татыдык үзебездә. Чөнки менә балабыз туган сайын безнең ничектер өстәмә финанс мөмкинлекләре ачыла барды менә. Һәм ничек дип әйтим инде, балалар чыннан да үз ризыгы белән, үз бәхете белән туа икән. Алар туган сайын өйдә тагын да бәхет арта. Бәхет арту иде. Ямләнә. Яхшы әйбер бит инде. Әйе, бәхет күбрәк булган сайын рәхәт бит инде. Шуңа күрә мин инде яшь гаиләләргә әйтәсем килә инде. Менә бер кайчанда балалар алып кайтудан куркмагыз инде. Алар чыннан да сезнең тормышыгызга бәхет һәм ям өсти. Менә әле генә күптән түгел генә сезнең белән мөгъҗизалар турында сөйләшкән идек. Менә шу Хызур телевидениесенең бер мөгъҗизасы турында да әйтеп үтәсем килә минем. Так, сөйләгез әле. Безнең Хызур телевидениесе шу канал ачылуга ук без инде игътибар белән күзәтеп бара башладык. Чыннан да бик матур тапшырулар, бик матур вәгазьләр, анда балалар өчен дә тапшырулар бар бит. Без бик яратып карыйбыз аларны. Һәм нәрсәсе гаҗәп, кичкенә улыбыз Айрат, яшьтә 7 айлык улыбыз, шушы Хызур каналыннан яңраткан Коръән тавышына йоклый башлады. Әйе, без аны кич белән дә шул тавышка йоклатабыз. Көндүздә без аны шул тавышка йоклатабыз. Әле көтеп торабыз, кайчан укый башларлар икән. Менә шул Коръән укыла башлауга ук тизрәк ул мендәргә ятып, селкенми дә, хәтта суламый да, шул Коръәнне тыңлап йоклап китә. Без инде шушы каналда Коръән укытылмаганрак вакытларда, башка тапшыру барганда телефоннан яки компьютердан Коръәнне җибәреп карадык, әмма бу эффектны без күрмәдек. Менә шуңа күрә инде минем менә канал җитәкчелегенә тәкъдимем бар. Коръәнне күбрәк укытсыннар иде. Безнең балаларыбызга шуннан да файдасы бик күп. Һәм үзеңгә дә менә тыңлыйсың, шуннан да җан сафлана, күңел чистара, бик рәхмәт. Рәхмәт, шушындый теләкләрегез, киңәшләрегез өчен. Амин, менә шулай Алла бирсә тамашачыга файда китереп, алга таба да эшләргә насыйп итсен Ходай. Тагын менә бала тугач финанс мөмкинлекләр ачыла дигәннән,
шуннан да Аллаһ Тәгалә йорт төзүчегә һәм бала үстерүчегә мин үзем ярдәм итермен дигән бит. Шуннан да моннан курыкмаска кирәк. Курыкмаска кирәк. Миңа Чөнки кайбер яшьләр бит менә ипотека әле, фәлән әле, төгән әле, бала үстерергә мөмкинлек юк диләр бит. Шуннан да Аллаһ Тәгалә үзе ярдәм итә ул. Менә 3нче улыбызга мин авырга узгач, миңа бер кеше әйтте шундый сүз инде. Син бу балама нәрсә ашатырмын дип курыкмыйсыңмы диде. Ашатырга ризыгым булыр микән дип курыкмыйсыңмы диде. Мин әйттем инде, юк курыкмыйм әйтем. Минем Аллаһ Тәгаләм бар дип әйттем инде. Мин аны иремә дә сөйдем инде, без бераз килешеп тә алдык инде, ул безгә бик көлке тоелды инде. Без аны үзебезгә авыр кабул итмәдек, чөнки без Аллаһ Тәгалә ул шуннан да булыша ярдәменнән ташламый, бигрәк тә бала туган вакытта инде. Тик шулай да Аллаһ Тәгалә ярдәм итәр әле дип кул кушырып утырырга да ярамый. Шулай бит. Үзең дә тырышырга тиешсең һичшиксез. Кәсеп итәргә кирәк. Шулай. Иҗатта сезнең өчен авторитет кешеләр бармы? Кемнән үрнәк аласыз? Мин үрнәк аласыз дигән сүз чыккач инде әйтәсем килә, гомумән тормыштагы үрнәкләремне иң беренче аннан иҗатка күчәсем килә. Безнең мөселман халкына иң беренче үрнәк ул безнең Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәләм. Без аның үрнәге буенча яшәргә һәм тормышыбызны аның үрнәге белән алып барырга тиешбез инде. Әлбәттә, безнең әле бу өлкәдә белемнәребез бик сай. Безгә әле укырга, аның тормыш юлын өйрәнергә һәм үзебезгә аннан менә үзебезгә гыйбрәт алырга кирәк. Икенче мин үрнәк алырлык шәхесләр, алар минем әти һәм әнием. Алар кебек була алсам, без һәм алар кебек яши алсам, мин бу тормышта чыннан да бик бәхетле һәм бик күпкә ирешкән кеше булыр идем инде. Алар менә әтием белән әнием 40 елдан артык иңгә куеп яшиләр. Менә күзгә күзне карап, менә алар безнең әни менә кыз вакытта инде аның әйткән һәр вакытна әйтә торган сүзе бар иде инде. Ир итеп, тормыш иптәше итеп, әтиегезгә ошаган кеше сайлагыз дип. Һәм Аллаһка шөкер, әнинең теләкләре кабул булды. Менә мин иремне чыннан да менә үземнең әтиемә ошатам. Һәм бездә Аллаһка шөкер шул әти белән әни үрнәгендә күзгә күз карап, иңне куеп яшибез. Чыннан да мин Аллаһка шөкер дип әйтә алам, мине шушы тормышта үземне аңлый алырдай, миңа терәк булырдай, кешемне, яраткан кешемне таптым дип әйтә алам. Әдәбиятка, иҗатка килгәндә тигезлектән айырмасын Ходай. Амин, шулай булсын, рәхмәт. Амин. Иҗатка килгәндә минем өчен үрнәк алырдай кеше ул берәү, ул Марсель Галиев. Нәрсә өчен дип әйтәм, Марсель абыйның миңа 14 яшь иде, аның иң беренче, ничәп мин аңа хәтле аның әсәрләре минем кулыма килеп кермәгәндер, белмим. 14 яшь иде, Нигез дигән китабы кулыма килеп керде. Һәм менә шул Нигез дигән әсәрне уку минем бөтен дөньямны астын өскә китерде. Һәм мин шул китапны укыганнан соң ничектер бөтенләй башка кешегә әйләндем. Менә ул минем дөньямны үзгәртте, ул әсәр, ул китап. Сезнең шигырьләрегез ничек тәэсир итә менә укучыларыгызга? Марсель абыйның да шушы әсәре сезне шулай тәэсир итте. Һәм миндә ниндидер Марсель Галиевка сусау барлыкка килде. Ул сусауның әлдә беткәне юк. Мин башта бөтен китапларын укып чыктым. Аннан соң матбугатта бөтен чыккан язмаларын укый башладым. Кешеләргә тәкъдим итә башладым. Әле Марсель Галиевның теле шул кадәр матур. Укыгыз әле, шул кадәр телне байыта бит дип әйткәч әле берәү үпкәләп тә йөрде миңа, минем телем шул хәтле ярлымы дигәнчә. Тәкъдим итәсен дип. Һәм менә шул Марсель Галиевның һәм менә соңгы елларда дип әйтим, мин моннан берничә ел элек мин рух поэмасын укыдым. Ул рух поэмасы мине яңадан сүтеп карды инде. Һәм менә мин үзем өчен бәлки ул ниндер дөнья әдәбияты масштабында теге бәлки мин башка авторларны атарга тиешмендер. Әмма мин менә шын күңелемнән ихлас әйтәм, менә Марсель Галиев биеклеге минем өчен менә чыннан да мин омтыла торган биеклек. Һәм мин аны әйтәм инде, әгәр дә аның биеклегендәге тәрҗемәчеләр булса, ул бүгенге көндә дөньяда иң популяр интеллектуаль проза вәкиле булыр иде. Дип уйлыйм инде. Шуңа күрә минем аңа бик зур рәхмәтләрем. Һәм нәрсәсе кызык, Язучылар союзына кергәндә дә без бер-беребезне күреп белмәгән килештә
ул миңа рекомендация язды. Бик җылы сүзләр белән. Менә бит. Әйе. Яраткан шагыйрең үзеңә язгач бу бит әле икеләтә дә. Әйе, Рәхәт. Минем өчен бу чыннан да мөгъҗизага тең булды инде. Рәхмәт менә Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт, язмышка рәхмәт, менә шушы кайчандыр минем дөньямны үзгәртә алган язучының менә бүген көндә миңа шундый хәйр-фатиха бирүе һәм миңа ышаныч белдерүе минем өчен чыннан да бик зур вакыйга булды инде. Гөлсәк, елмаю кешене бизи, шулай бит. Тагын нәрсә бизи ала адәм баласын? Шуннан да елмаю бизи кешене. Син елмаеп яшәсен икән, сиңа әлбәттә елмаеп җавап бирәләр. Син дөньяга елмаеп карыйсың икән, дөнья да сиңа елмаеп карый. Син көчле рухлы кеше икән, шуннан да сиңа сынаулар, ниндидер авырлыклар килсә дә, артыннан сиңа җиңгерлек кирәк, сиңа җиңү килә, син шуннан да ниндидер биегрәк баскычка ирешәсен дип әйтим инде мин. Кешене нәрсә бизи? Якты уйлар бизи, якты күңел бизи. Һәр нәрсәдән, хәтта безнең Малевичның черный квадраты бар бит, кара квадрат. Ул кара квадратта да ниндидер яктылык күрергә мөмкин, әгәр дә синең күзләрең дөньядан яктылык эзли икән. Әйе. Һәм инде мин кешене иң бизи торган сыйфатларның берсе дип саныйм. Үземдә бик булдырырга тырышам һәм шул принцип белән яшәргә тырышам. Кешенең шөкер итә белүе. Аллаһ Тәгаләгә, үзенә бирелгән язмышка, үзенең тормышына, шушы дөньяга шөкер итеп яши белүе. Менә ул чыннан да бик зур көчкә ия әйбер. Син күбрәк шөкер иткән саен сиңа бәхет күбрәк килә. Сиңа уңыш күбрәк килә. Менә мин чыннан да иң зур кешенең күңелен бизи торган әйберләр шулай дип уйлыйм. Рәхмәт. Сез әйттегез менә тапшыру барышында мин нәрсә телим? Аллаһ Тәгалә миңа шуны бирә дидегез. Бу чыннан да галәм белән гармониядә яшәү дигән сүз. Аллаһ Тәгаләнең яраткан бәндәсе булып киләчәктә дә яшәргә язсын, Алла бирсә. Гаиләгезне, үзегезне Ходай ярдәменнән ташламасын, илһамыгыз бер кайчан да сүнмәсен, сүрелмәсен. Укучыларны менә шулай тетрәндергеч, тәэсирле шигырьләр белән куандырырга насыйп итсен әле, Алла бирсә. Рәхмәт, рәхмәт. Һәм балаларыгыз да сезнең терәгегез булып үссен. Рәхмәт бүген килгәнегез өчен. Әтнәгә сәлам әйтегез, Алмаз абыйга сәлам, балаларыгызга да. Шулай Алла бирсә, бергә иҗат итәргә насыйп итсен Ходай. Рәхмәт, безнең менә әтнә чыннан да бик кунакчыл як. Безнең анда хәзер дәүләт театрыбыз бар, Аллаһка шөкер, сезгә артист кеше буларак, ул чыннан да бик мөһим әйбер инде. Шуңа күрә без үзебездә сезне әтнәдә көтеп калабыз. Шуннан да сез бик кадерле кунагыбыз булачаксыз. Рәхмәт, Рикзор. Исән сау булыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, сезгә дә саулык, сәламәтлек, күңел тынычлыгы, иман байлыгы теләп, сау булашабыз.